Біріншіден мен Вагапов фестивалінде лауреат есімін алайық болғаш, Рифат Абу-Фатах білән келеш өтішедік. Соңынан енді продюсер Рифат Фатахов шушы жырны, Мәдинам жырын Лидия Боярс ижад еткен жырны миңа тақдим етті. Ол жырны мен бик тә яратып башқарам, ол жыры миңа бик тә яқын. Әлеге вакытта енді шушы жырға клип төшерәбез. Клип мәсьәләсенә килгәндә, без беренче чиратта танылган режиссер Ишат Рахимбайга мөрәҗәгать итәргә булдык. Чөнки беләбез, ул үзенә ошаган, моңлы, затлы җырларга тирән мәгънәле, бик матур клип төшереп бирә ала. Сюжетның башы мындыйрак. Бар безнең фотограф үзе хипстер түгел. Уже интрига уже. Һәм ул табигатьтә шундый фотографиялар төшереп йөреп, өенә кайтып үз фотографиялары арасында бер бик шибәр һәм серләем кыз булуын Минем героиня бар да кебек шул ук вакытта Артурның хыялында гына шикелле. Клипта матур җирләр буйлап илһам эзләп йөрим. Гомумән әйткәндә, бу клипта мин үз-үземне уйныйм.